إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, Үзенең киң рәхмәте белән барлык җан иясен, барлык мәхлукларны юктан бар кылып, тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларын биреп торучы Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмед-сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, Безне бөтен изге эшләргә өндәп һәм шушы изге эшләргә юл күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вә сәлләм күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ләкад кәнә ләкум фи Расулиллаһи усвәтун хәсәнә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Эй мөэмин мөселманнар! Сезнең өчен Аллаһ илчесендә күркәм үрнәк бар, ди. Күркәм үрнәк. Ягъни, әгәр дә нәрсә дә булса, нинди генә бер хәл, нинди генә бер проблема, тормыштамы, гаиләдәме һәм үзарамы, карыйбыз пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Аның тарихын өйрәнәбез дә, анарга карыйбыз һәм анардан үрнәк алабыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, үрнәк алыгыз ди. Ләкин бу җәмәгать кемнәргә, кемнәр үрнәк ала анардан? Лимән кана ярҗуллаһа вал яумил ахир. Кемнәр Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Кыямәт көнендә анар, аның каршында җавап бирергә, хисап тоту турында уйласа һәм ахирәт көне турында уйласа, ди. Кем дә кем Аллаһка ышанса яки Ахирәт көненә ышанса, ул менә шушы кеше пәйгамбәребездән саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үрнәк ала. Үрнәк ала дигән сүз, ә ул менә шундый булган икән дип түгел. Аның шикелле булырга тырыша, пәйгамбәребез шикелле, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең әмере. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәр вакытта гел бәйләгән шушы ике әйберне, Аллаһка ышану һәм ахирәткә ышануны бүтән әйберләргә бәйләгән. Менә без барыбыз да бер хадисне беләбез, ул хадис намаз турында да, ураза турында да, зәкят турында да, хаҗ турында да түгел. Мән кана юмину биллаһи вәл яумил ахир. Әгәр берәү Аллаһка ышана икән, чынлап, Бар инде шунда нәрсәдер, ниндидер тәртип түгел, Аллаһка һәм ахирәт көненә ышанса, ди, чын күңеленнән. Фәльякул хайран әү лиясмут. Хәерле сүзләрне генә сөйләсен. Яхшы булган сүзләрне генә сөйләсен. Әгәр дә юк икән, ди, дәшмичә торсын, ди. Мән кәнә юъмину биллаһи вәл яумил ахири фәльюкрим җараху. Әгәр берәү Аллаһка ышанса, ахирәт көненә ышанса, ди, ул кеше күршесен хөрмәт итсен. Күрәсез, беренчесе тел хакында булды, икенчесе күрше. Ахирәт белән бәйле. Ник? Чөнки ахирәт көнендә җавап бирәсең. Пәйгамбәребез әйтә, күпме күрше ди, килеп ди дәгъва кылачак Аллаһ Тәгалә каршында. Бу күршем миңа ярдәм итмәде, капкасын бикләп куйды, дип әйтеп. Ягъни монда хак, бер-береңнең хакы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хак турында сөйли. Әгәр берәр кеше койма тотып килгән вакытта, мәсәлән, койма тотып килә, аның кая да, бер кая да тоташтырырга юк. Ләкин бәлки багана да утыртасы килми торгандыр. Ла ямнагу җарун җараху ан ярида хашабатан фи җидарихи ди. Бер күрше дә икенче күршегә үзенең стенасына агач беркетергә комачауламас. Агач беркетәсе килә синең стенаңа. Агач беркетә дә, шунарга бәлки тоташтырып куядыр үзенең киртәсен яки коймасын. Лә ямнагу. Каршы килмәде. Кемнеңдер, мәсәлән, анда суы агырга мөмкин. Су, яңгыр суы ага да, аның күршесенең яңгыр суы туп-туры күршесенең я гаражының нигезенә, я өенең нигезенә агырга мөмкин. Күршең белән килешергә кирәк. Син ярыймы шушылай акса, юкмы? Юк дисә, син аны бетерергә тиеш. Улап куепмы, берәр әйбер куепмы, зыян килмәсен күршеңә. Ягъни бу мөгамәлә. Кыямәт көнендә киләчәк синең күршең. Мән кәнә юъмину биллаһи вәл яумил ахир. Гел шушылай башлана, җәмәгать, бу хәдис. Берәү Аллаһка ышанса, ахирәт көненә ышанса, ди, вәл яумил ахир. Фәл юкрим дайфәһу. Үзенең үзенә килгән кунак, кунакны хөрмәт итсен, ди. Кунакның хакы бар, кунакның хакы бер көн, бер төн. Җәмәгать, карыйк, берсе дә намаз белән, ураза белән, хаҗ белән, садака белән, корбан белән бәйле түгел бер-береңә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шуның кадәр игътибар бирә торган булган бу әйбергә, мөгамәләгә. Үзебез беләбез, җәмәгать, банкрот турында хәдис бар. Банкрот, бер нәрсәсе калмаган. Сәхабәләр әйтәләр, ул акчасы булмаган кеше инде ул, алтыны да, көмеше дә юк, бер нәрсәсе дә юк аның. Юк, ул банкрот түгел, ди. Банкрот ул, ди, кыямәт көнендә, ди, тау хәтле изгелекләр белән килеп, шушы изгелекләреннән колак кага торган кеше. Юк, намазының изгелеге дә юк, әҗере-сәвабы да юк, уразасыныкы да, зәкятенеке дә, хаҗыныкы да, корбаныныкы да, бернәрсә дә. Рәнҗегән кешеләр алып бетергән, бетерәләр. Шушылай бәхилләшәсең. Анда судка биреп булмый, җәмәгать. Прокурор да Аллаһ Тәгалә, судья да Аллаһ Тәгалә, адвокат та Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, әгәр дә берәрегезнең ди рәнҗеше булса ди, бер-берегезгә карата ди, хәзер алсын ди, хакын ди. Кыямәт көнендә ди бәхилләшсен ди. Кыямәт көнендә алтын да, көмеш тә юк анда ди. Биреп котыла алмый. Выкуп ясый алмыйсың. Утырып торган вакытында җәмәгать Сәхабәләр утырып тора. Үзара сөйләшәләр, көлешәләр, шаярышалар. Шул вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер сәхабәсенә, Усәйд ибн Худайр дигән сәхабәсенә төртә таягы белән, ягъни шаярышып яки сугып та куябыз бит инде, төртеп тә куябыз йодрык белән уйнап. Менә булдырдың дип, мәсәлән, җилкәсенә сугып куйган кебек. Пәйгамбәребезнең таягы эләгә аның, әйтик, корсагына, эченә. Усәйд әйтә пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әүҗәгътәни я Расулуллаһ, авырттырдың бит, эй Аллаһ илчесе, ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мин төрткән шикелле, син дә миңа төрт, мине авырттыр, ди, нәкъ шушылай. Күрәсез, ярар нәрсә булган инде, ягъни гафу ит түгел. Авырттыр мине дә шушылай ди. Төрт, кысас дип атала. Ягъни үч ал миннән. Җәмәгать кем ул? Аллаһ илчесе, саллаллаһу алейхи ва саллям. Ә Усәйд әйтә, эй Аллаһ илчесе, син төрткән вакытта минем монда ди ачык иде ди, ялангач тәнемә төрттең бит син ди. Күлмәк аша түгел. Пәйгамбәребез анда да әйтми, нәрсә булган инде, күлмәк ашамы, күлмәк ашамы, сиңа барыбер түгелме, төрт тә котыл, әйдә эшең белән эшең бетсен дими. Күлмәген күтәрә. Шушы вакытта Усәйд ибн Худайр радияллаһу анһу аның шушы тәнен үбә. Мөбарәк булган тәнен, ягъни ул тәбәррук дип атала. Ягъни бәрәкәт алу, Аллаһ илчесеннән. Аның җәмәгать тәненнән аккан тирен, тиреннән дә бәрәкәт алганнар. Тир, тир исе дә аның ислемай исе кебек була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәнен үбә. Эй Аллаһ илчесе, шушыны теләдем мин, ди. Үч алырга түгел, төртергә түгел. Ләкин җәмәгать карагыз, Аллаһ илчесенең холкын. Сәхабәсенә әйтә, авырттыр мине, ди. Мине авырттырган кебек. Ни өчен, җәмәгать? Ярар инде, ялгыш кына эләкте бит инде ул, әллә син моны аңламыйсыңмы, син әле шушыны да белмисеңме, әллә шушының өчен дә инде син тагын миңа төртергә телисеңме? Ачуланырга телисеңме, дими. Ягъни монда, җәмәгать, әгәр дә шулай булса, талаш китәр иде, талаш, ызгыш талаш китәр иде. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, үч ал, ди. Кисас. Ә пәйгамбәребезгә, ә пәйгамбәребездән шушы сәхабә ничек үч алганын беләбез инде. Ягъни мөбарәк булган тәнен үбеп, бәрәкәт ала. Аллаһ Тәгаләнең илчесен, илчесеннән. Ләкин монда эш бүтән нәрсәдә, пәйгамбәребезнең холкында. Кыямәт көнендә, димәк, шушының өчен булачак җавап. Әгәр җәмәгать хатыныңны рәнҗетсәң, балаңны да хаксызга рәнҗетсәң, мәсәлән, Нәрсә була? Алар алар бит инде үзеңнеке, алар сиңа килмәсләр, үч алмаслар дип әйтәбезме? Юк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума яфиррул мар'у мин ахихи". Кыямәт көнендә үзенең кардәше, бер туганы качып китәр яныннан ди. Соңгы сукмас. Ва уммихи ва абихи, үзенең әтисе, әни, әнисе яныннан качар ди. Дөньяда вакытта күпме бер сүзгә дә килмәгән кешеләр кыямәт көнендә бер-берсеннән качалар. Әле бит без хәзер күпме аларны күрмәдек, күпме сагынабыз бит инде. Ва уммихи ва абихи ва сахибатихи ва бани. Хатыныннан качар ди. Күпме күрмәгән ул хатынын, мәсәлән, үлгәннән соң. Ул баласын күпме күрмәгән. Качар ди. Алар, җәмәгать, синең әле тагын изгелегеңне сорап, син миңа фәлән вакытта, вакытта шулай дип әйттең, болай эшләдең дип әйтеп яныңа киләчәкләр. Кача гына түгел. Ә шушындый куркыныч, һәр кеше үзе турында уйлый. Ликулли имриин минһум яума идин шәъну югни. Һәр кеше ди үзенең хәле турында уйлап ди баш ватар ди. Нәрсә булыр икән? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә шушы хәдистә, без аны әйттек инде, берсе сөйләү турында, икенчесе күрше хакында, өченчесе кунак хакында. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, менә җәмәгать дүшәмбе көнне сөннәт ураза тоту мустахаб. Дүшәмбе, понедельник һәм пәнҗешәмбе, четверг. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ураза тоткан шушы көннәрдә. Берничә хадис килә шушының хакында. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Туградул әгъмалу яумәл иснәйни ва яумәл хамис." Аллаһ Тәгалә хозурына күккә аша менә гамәлне кылдың, догаң да бит инде күккә күтәрелә. Сотовый связьне связьне күрмибез бит инде. Дога да күккә күтәрелә Аллаһ Тәгалә хозурына. Намазларыбыз да, уразалар да, зәкятләр дә, хаҗлар да, корбаннар да һәм бөтен изге гамәлләр күккә күтәрелә. Һәм начарлары да күккә күтәрелә. Әгъмәл, начарлыгы да, яхшылыгы да. Ва ухиббу ан акуна саиман хина юграду гамәли. Мин ди ураза булуны яратам шушы вакытта ди, гамәлләрем күккә күтәрелгән вакытта ди. Гамәлләр күккә күтәрелә шушы көннәрне ди, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнендә. Һәм икенче хадистә әйтә, бу хадисләр сахих, сахих Муслимдә килә. Туфтаху абвабул җәннә. Җәннәт ишекләре ачыла дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәре ди. Шул ук ураза тота торган көннәр, ул гамәлләр күккә аша торган көннәр. Фәягъфируллаһу ликулли абдин ла юшрику биллаһи шәйъән. Аллаһка ширек кылмый торган кешеләрнең гөнаһларын Аллаһ Тәгалә шул көннәрне гафу итә, ди. Әлбәттә, теге зур гөнаһларны түгел, дөрес аңларга кирәк, кечкенә гөнаһларны. Зур гөнаһлар өчен тәүбә кирәк, үкенү, кире кайтмаска ул эшләргә. Бөтен кешеләрнең ширек кылмый торган кешеләрнең гөнаһларын Аллаһ Тәгалә гафу итә шушы көннәрне, ди. Ширек кылмый торган кешеләр. Ширек кылсаң, бу инде харап бу кеше. Әгәр бигрәк тә үлеп тә китсә, ширек кылган хәлдә, ягъни Аллаһ белән бер рәттән икенче тагын берәүгә, берәр нәрсәгә гыйбадәт кыла торган булса. Икенче. Илля Раҗулән кәнә бәйнәһү вә бәйнә ахиһи шәхнә. Икенчесе кем? Беренчесе ширек кыла торган кешене Аллаһ Тәгалә гафу итми. Икенчесе бер кешене гафу итми ди, Аллаһ Тәгалә шул кешене гафу итми ди. Әгәр дә ул кеше белән икенче кеше арасында, икенче мөселман кеше арасында ди шәхнә эчендә күңелендә явызлык, начарлык, нәфрәт булса, ачу булса, шәхнә, мушахин, мушахин дип атала. Ягъни гарәпләр әйтәләр, йөк төяп йөри торган грузовой машинага шахина дип әйтәләр. Шахина, ягъни ул төйи дә чыгып китә. Аны дыңгычлап төйиләр дә ул китә. Менә кешенең эчендә, калебендә шушы әйбер, нәфрәт, ачу, бозыклык, әгәр дә калебендә тулы булса, ул шахин була, мушахин. Үзенең бер туган кардәше түгел, күршесе дә түгел, үзенең мөселман кардәше белән ике арада Нәрсә дә булса эчендә, ди. Нәрсәдер бүлә алмаганнар, нәрсәдер тегесе ялгыш нәрсәдер әйткән дә булса дөрес аңламаган да, ягъни болар менә шушылай яшиләр, менә шушылай. Моны Аллаһ Тәгалә гафу итми ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хадистә әйтә: "Ла яхиллу ли муслимин ан яхҗура ахаху фәүка саласа лаялин." Мөселман кеше Бер мөселман кеше икенче мөселманга, мөселманны ди, өч көннән артык үпкә ачу саклау хәләл түгел, харам, ди пәйгамбәребез әйтә. Харам. Лә яхиллу. Ләкин рөхсәт бирелә өч көн. Нәрсәдер берсе акны кара дип әйткән дә, тегесе тегесе кирегә әйткән, бусы нәрсәдер килешә алмаганнар. Өч көн узды. Өч көннән соң харам гөнаһлары дүртенче көнне, бишенче көнне, алтынчы көнне өстәлә бара гөнаһлар. Кайбер галимнәр әйтәләр, бу инде зур гөнаһка керә ди. Минәл кәбаир. Бу җәмәгать пәйгамбәребез әйткән сүз, саллаллаһу алейхи ва саллям. Фәюгриду һәдә. Хәзер болар очрашалар ди. Очрашалар. Фәюгриду һәдә. Бусы арты белән борыла. Икенчесе дә арты белән борыла. Бусы сәлам бирми, икен, бусы сәлам бирә, икенчесе сәлам кайтармый, мәсәлән. Бусы да, тегесе дә бер юлдан киләләр, юлны туктатып, икенче юлга кереп китә, аның белән очрашмас өчен. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, нинди дәрәҗәдә болар? Ның ачулары. Фәюгриду һәдә вә югриду һәдә. Һәм боларның, ди, иң хәерлесе кайсысы, ди? Вә хайруһумәлләзи йәбдәү биссәлам. Әгәр берәр, шушы ике арадан берсе, ди, иң беренче килеп әссәламү алейкум дип әйтсә, бу, ди, иң хәерлесе, ди. Бу җәмәгать шушындый зур нәрсә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә шушыларның берсе ди сәлам биреп ди, икенчесе сәламгә җавап кайтармаса ди, икенче тапкыр сәлам бирсен ди, икенче тапкырында сәлам кайтармаса, ул вакытта анарга фәрештәләр сәлам кайтарырлар ди. Ә сәлам кайтармаган кешегә шайтан җавап кайтарыр ди. Шайтан җавап кайтарыр, ягъни ничек җавап кайтара ул? Күңеленә тагын да дөрес эшләдең. Дөрес эшләдең. Сөйләшмә аның белән, күрешмә аның белән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна шайтана янзагу бәйнәһум." Дөреслектә шайтан низаг чыгарырга тели араларында, ди кешеләрнең. Инна шайтана янзагу бәйнәһум. Низаг талаштырырга тели, ди. Бу шайтанның эше, ди. Шуңа күрә шайтанның муенын сындырып, борынына чиртеп, иң беренче, иң беренче сәлам биреп, иң беренче сөйләшеп, аңлашып, шушы кеше бәхилләшергә тиеш. Монардан соң, өч көннән соң, җәмәгать, әгәр дә мөмкин, әгәр дә шушы талаш дин өчен булса, мәсәлән, бер кеше Аллаһны сүккән, пәйгамбәрне сүккән, Коръәнне, Коръәнне сүккән, ул кеше белән гомер буе да аралашмаска мөмкин. Чөнки ул Аллаһ хакына. Яки бер кеше сине рәнҗеткән, ничек? Син эшләдең анарга, акчаңны сиңа бирмәде. Бурычка алган, бурычны кире кайтармады. Яки синең җиреңне алды тартып, судлашып, әллә кемнәр белән сөйләшеп, үзенең судьялары, прокурорлары белән сөйләшеп, синең җиреңне тартып алды. Бу җәмәгать, бу кеше хәзер дөрес аңларга кирәк. Бу рәнҗегән кеше өч көннән соң, ярар, син мине гафу ит дип килә алмый. Моның хакы калды, кыямәт көненә калды хәзер, әгәр дә хакын кире кайтармаса. Пәйгамбәребез теге таяк белән төрткәнне, миңа төрт диде, таяк белән төрткән. Миңа төрт ди. Ә монда җәмәгать, әгәр бер кеше синнән бурычка акча алды, бурычын кире кайтармады. Бурыч кайтарырга вакыт җитте. Бурычын сорыйсың анардан. Бурычымны кайтар инде дип. Кайтарырмын әле, ди, аннары, ди, көтеп тор, ди. Шундый тупас кына иттереп әйтә. Аннары тагын килеп әйт, тагын сорый. Аннары бу кеше моны синнән юкка акча сорадым, син юньле кеше түгел икәнсең, син фәлән, син тегән дип әйтеп, киресенчә, бурычка биргән кешене начар иттереп калдыра. Бу аның акчасын да алды. Вакытында акчасын да кайтармады һәм әле аннары ахырдан сүкте дә. Бурычка биргән кеше начар булып калды. Бу хәзер бурычка биргән кеше бурычка алган кешедән килеп гафу сорый алмый, өч көннән артык ярамый дип әйтеп. Бу аның хакы, җәмәгать, дөрес аңларга кирәк. Бу аның хакы, бәхилләткенчегә хәтле аның өстендә кала. Ләкин җәмәгать калган әйберләр, әгәр мал белән булмаса, мал белән булмаса, мыскыл итү булмаса, ике арада сөйләшкән вакытта ир белән хатын кызып китәме, күршең белән кызып китәсеңме, яки үзара икәү кызып китәсеңме, нәрсә дә булса бүлә алмыйча, Тегенең үз фикере, моның үз фикере. Бу кеше шушының өчен талашып, ачуланышып йөрергә тиешле түгел, бу хәләл түгел, ягъни хәләл түгел, бу харам ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ла яхиллу. Шуның өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, әгәр дә инде ике мөселман ди, бер-берләре белән ди, ачуланышып ди, бер ел торсалар ди, бер ел, бер ел, бу мөселман кешене үтергән кебек хисапланыр ди. Бу кеше кәсәфки дәмихи, аны үтергән кебек хисапланыр ди. Ягъни нинди зур дәрәҗә мөэмин мөселманның дәрәҗәсе. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәр вакытта шушы мәсьәләгә игътибарлы булырга куша һәм үзе дә бик игътибарлы була. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да чын иман белән, чын тәкъвалык белән тәкъваланып, иманнарыбызны баетып, кеше үзенең эчендәге тәкәбберлеген, кирелеген бетереп, мин хаклы бит дип әйтеп, ул хаклы түгел дип әйтеп, шушылай үз-үзенә хөкем чыгарып, кирелек белән яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яшәүдән һәр барчаларыбызны да калебләребезне пакь кылса иде, чистартса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кыямәт көнендә очрашкан вакытларыбызда гаиләләребез белән, әти-әниләребез белән, күршеләребез белән, башка кардәшләр каршысында очрашкан вакытларыбызда саф Иманыбыз белән, саф, чиста күңелләребез белән шушындый халәттә очрашып, җәннәтләрдә, Фирдәү җәннәтләрендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә мәңгегә калуны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кабул насыйп итсә иде һәм һәр барчаларыбызга да шушы эшләрне җиңеләйтсә иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирина әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим әс-сәмигуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.